Татар телен бүгінгі көндә ныклап аякка бастыру өчен Татарстанда яңа закон кабул итеп, яисә дәүләт хезмәткәрләре турындагы, муниципаль хезмәткәрләре турындагы законга үзгәрешләр кертеп, дәүләт хезмәткәрләре һәм муниципаль хезмәткәрләр ике дәүләт телендә белергә тиеш дигән матдәләр өстәргә кирәк. Ата-аналарның бит аларның колаклары һәрвакыт ишетә, күзләре күреп тора. Әгәр дә инде дәүләт хезмәткәре булыр өчен, министр булыр өчен, депутат булыр өчен ике дәүләт телен белергә кирәк икән, ул баласын әзерли башлый яшьтән үк. Улым, кызым, өйрән ике дәүләт телен, икесен дә белергә кирәк. Син бит менә күреп торасың, бит ике дәүләт телен белсәң кем булып була дип. Ата-ананың бу мәсьәләдә ныклыгы mühim rol oynuyor, birinçil. Ул мәктептен таләп итәргә тиеш. Сез менә шулай укытыгыз. Кызганыч ки, безнең хатын-кызлар бик меркантил, аны яшерен батырын түгел, миңа инде үпкәләделәр. Алар күбрәк менә теге дөньяда алар уйлый инде, менә минем улым зур кеше булсын. Җиңелрәк яшәсен, эшләмичә. Аның өчен рус телен рустан да әйбәтрәк белергә кирәк. Һәм рус мәдәниятының кешесе булырга кирәк. Әгәр дә бөтен рус телен белгән кеше нәшәник булса, 130 миллион Россия Федерациясында урыс нәшәник булып, кем генә эшләр иде икән? 90-нчы еллар башында безнең милләтебезнең милли аңы уянып, кузгалып, бер бик көчле үсеш чоры кичерде бит. Ул вакытта хәтта республикабызның төрле киңәшмәләрендә, җыеннар, урамда татарча сөйләшү нидер бер дәрәҗә, горурлык кебек иде. Менә бу халәт кызганыч соңгы елларда суына башлады. Бердәм дәүләт имтиханнарының рус телендә булуы да, аннан соң татар телендә кая китеп була дигән сораулар авыл җирендә бик күп гаиләләрендә борчый бит инде. Минемчә, рус телен камил өйрәнү теләге һәм таләбе татар теленә зыян китерергә тиеш түгел. Тел өйрәнү аның бернинди минусы да юк. Ул күбрәк телләр белгән саен синең күзаллавың ачыла диясем килә инде. Мин балаларга өйрәтәм, үзем шулай өйрәтәм инде. Татар телен белгән бала гына рус телен дә белә, инглиз телен дә белә. Чөнки ул татар телле бала татарча уйлый. Татарча фикер йөртә. Шуңа күрә башта иң беренче татар телен өйрәнегез, аннан соң башка телләрне рәхәтләнеп өйрәнәсез дип өйрәтәм инде. Оныклар балалар бакчасына йөри башлый. Бер айдан русча сөйләшә башлыйлар. Мин аларга русча сүз әйтсәләр, эндәшмәскә тырышам. Кабат татарча сүз әйткәнчегә кадәр аның соравына эндәшми торам. Менә без үзебез гаиләдә мәсьәләне ничек куябыз, аннан бик күпкә бәйле. Ә безнең мәсьәлә ничек кую? Безнең үзебезнең телебезгә мөнәсәбәтебезгә бәйле. Әгәр дә без үзебезнең милли телебезгә, ул татарларга гына кагылмыйдыр бәлки, ташка үлчәрлек кенә дигән бәя белән кагылабыз, саныйбыз икән. Ул чиракта, әлбәттә, андый тенденциялар тискәре. Телне оныту, аның дәрәҗәсен киметү. Татар халкының әле бар үзенең татар филологиясы, үзенең бар татарча укытыр мәктәпләре, безнең бар әле КГСУ, анда безнең укыталар татар телендә, габер фәннәрендә безнең ул бар әле. Димәк, әле безнең база бар, индидер база бар. Киләчәктә без аны үстерә алабыз, инде уңай шартлар туганда, уңай сәяси шартлар туганда.